Козны суйган көнне каклау эшенә тотынсаң, яхшырак була. Үзенең эшеннән алган майы белән эшен тышын әйбәтләп сылыйбыз. Бу тузны әйбәтрәк сеңдерү өчен кирәк була. Аннан мул итеп туз белән эшен тышын ышкып салкынча урынга куябыз. Икенче көнне дә яңадан шул эш башкарыла. Эшенә тутыру өчен 1 килограмм борчак яки будай алабыз, аларны юып киптерәбез. 1 кило будай өстенә 1 килограмм туз салабыз да бутыйбыз. Өченче көнне козның муенын тегәбез. Будай белән туз катнашмасын коз эшенә тутырабыз да тегеп куябыз. Беренче катын пергамент кагазгә, аннан калынрак кагазгә төрәбез һәм тыгыз материалга төреп бәйләп, кояш төшми торган урынга элеп куябыз. 4-5 айдан коз өлгерә. Май айларында козның эчендәгесен бушатып, юып берничә көн кояшлы урынга элеп торабыз. Аннан кисеп табынга бирәбез.